Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Баш калабызның мәхәббәт биналарының берсендә Яшьләр мәдәният сараенда бүген кызу чагу тамаша көтелә. Кадерле дусларым, концерт башланырга әле 1 сәгать вакыт бар. Әмма ләкин безнең тамашачыларыбыз инде залга ашкыналар. Алар концертны күрергә, үзләренең яраткан җырчыларын күрергә ашкынып килеп җиткәннәр. Кадерле дусларым, Моңдария концерты башланырга берничә минут кына калып килә. Безнең инде артистларыбыз күптәннән килделәр. Алар сәхнә артында әзерләнәләр, бизәнәләр, репетиция ясыйлар, җырларын кабатлыйлар. Һәм менә уникаль мөмкинчелек дусларым сезнең өчен. Нәкъ шушы ишекләр артында без хәзер артистларыбыз янына якынрак барабыз. Сәхнә арты тормышына күз салыйк әле дусларым. Әйдәгез минем белән. Бик кызыклы булачак. Моңдария концерты башланырга берничә минут кына вакыт калып килә. Халык агыла, бик күп тамашачы үзләренең яраткан җырчыларын, гомумән әйткәндә, кызу чагу, позитив тамашаны карарга ашкынып килгәннәр. Моңдария концертына сез ничәнче тапкыр киләсез? Без 3нче мәртәбә киләбез Моңдария концертына. Безгә бик охшый бөтен артистларда. Шуның өчен бик яратып киләбез концертны. Ә менә бүгенге тамашага кемне күрергә дип килдегез сез? Аеруча. Мин Биби Сара Азаматованы күрергә килдем специально. Ә сез? Без басында, мин бөтенсендә ярдым. Концертта килергә тырышабыз постоянно. Быел инде 3нче мәртәбә киләбез әле. 3нче мәртәбә киләбез концертка. Менә 2017 елның бүген 28 гыйнвар көне, димәк сез шушы 1 ай эчендә 3нче тамашага киләсез, шулай бит? Ярый, рәхмәт. Димәк сезгә концерт бик күп энергия бирә, бит, яшәргә дәрт бирә, көч бирә, шулаймы? Шулай. Бик Авылдан киләбез, бик тырышып, бик яратып киләбез концертларны. Ә менә үзегез концертлар караганнан соң тойган хисләрне аңлап әйбит, калган тамашачыларга нинди теләкләр белдеререгез? Аларны концертка килергә өндәрегезме? Обязательно йөрүсеннәр, бик тә олыгая төшкәч бик тә матур хисләр кичерәсең концертта, бик тә яхшы. Тагын да яшайсы килеп китә, яшәреп китәсең. Нәрсә көтәсез сез бүгенге концерттан? Без байрам көтәбез. Бүген иптәшемнең туган көне, шуга дип бүләккә дип килдек тә, бигрәк тә зур байрам көтәбез алайга. Бүгенге Моңдария концертына нинди максатлар белән, нинди хисләр белән килдегез? Матур музыка тыңларга килдек. Күңел күтәреп, матур күтәрергә, үзегезгә яңа энергия тупларга бит. Әйе. Ярый. Ә кемне күрәсегез киләсез бу концертта? Аеруча. Кайсы артистны күрергә дип килдегез? Аермыйча барысын да күрәсез килә. Барысын да күрәсегез килә димәк. Ярый, рәхмәт. Ә чәчкәне кемгә бүләк итәргә дип әзерләведегез? Артур Жугаяповка үземнең укучыма. Әйе. Специально Нуриманнан килдек. Нуриман районыннан килдегезме? Ярый, күтәренке кәефләр сезгә. Моңдария 2017 концерты башланды дусларым, һәм беренчеләрдән булып безнең
Илнар, Юлия һәм Ринат Кудусовлар чыгыш ясадылар. Ничек кайфларыгыз, ничек хәлләрегез? Гомумән, концертны башлап җибәрү авыр булдымы, Илнар? Әлбәттә авыр булмады. Халык әле заряженный килделәр. Свежий дип әйтергә була. Безнең Уфа халкы иң дәртле, иң шәп тамаша дип әйтәсем килә. Тамашачы. Тамашачыгызның энергиясын тоеп, сез димәк концертны кабызып, кыздырып җибәрдегез. Сезгә шушындый бурыч юнәлтелгән. Һәм инде менә күреп торасыз, дусларым, Кудусовлар гаиләсендә яшь талант үсеп килә. Ринат, хәлләрең ничек синең? Шәп. Молодец. Сиңа ошыймы әти әниең белән бергә сәхнәдә чыгыш ясавы? Ае. Ярый. Ә менә киләчәккә сезнең шәхсән үзегезнең концертларыгызны оештырырга планнарыгыз бармы? Юлия, Илнар. Яз көнендә зур сольный концерт, үзебезнең концертны эшләйбез. Ала бирсә. Уңышлар сезгә, җиңеллекләр, якты, матур уйлар һәм уңышлы эшләр. Раил Өмитбаев, яшь талантлы җырчы, композитор. Раил, бүгенге 2017 елның Моңдария концертында син гомумән ничәнче тапкыр чыгыш ясыйсың? Моңдария фестивалендә мин күптән түгел 2-3 ел гына чыгыш ясыйм, һәм дә инде мин бу фестивальдә катнашуыма бик тә шатмын, чөнки бу фестивальдә бик тә матур, популяр артистлар бергәләп чыгыш ясау бик тә күңелле, рәхәт, һәм дә инде ошондай яңа асыштар менән, яңа сыккан артистлар менән дә уларда күреп, уларга әйткәндәй, алар белән бергәләп сәхнәлә тулкынланулык кисере, ул әлбәттә үсен ниндидер кайф, уңыш. Раил, без дә үз чиратыбызда сиңа иҗатыңда зур уңышлар телибез. Тамашачыларың күп булсын, алар сине җылы алкышларга һәрвакыт күмеп торсыннар. Уңышлар сиңа. Кадерле дуслар, сезнең алдыгызда Бибисара Азаматова, күпләрегезнең яраткан җырчысы, бүгенге Моңдария 2017 тамашачылары арасында сезне аеруча көткән тамашачыларыбыз безнең күп булды. Ничек сезнең кайфләрегез, Бибисара апа? Тамашачы сезне ничек кабул итте бүген? Бик яхшы кабул итте. Мин тамашачыларны яратам. Йөрәгемдән үткән, йөрәгем аша сыккан йырдарымды тамашасыма бүләк итәм һәр вакыт. Зур рәхмәт сезгә. Башкортстанның халык артисты Халид абый Фатыйхов. Халид абый, кайфлар ничек? Кайфлар әйбәт, чөнки менә шундый матур, зур күләмдәге бу инде безнең өчен, бөтен халык өчен, бөтен үзебезнең Башкортстан халкыбыз өчен зур бәйрәм бит инде. Яшьләр, күрше Татарстаннан күп йырчылар, музыкантлар була бит инде. Менә мин инде һәр вакытта да шушындый матур бәйрәмнәрне, шундый концертларны шушы үзебезнең халкыбыз килеп ял итсеннәр өчен теләгем шул, ял итсеннәр иде. Һәм шу үзебезнең артистларыбызның гомумән үзебезнең Башкортстан артистларын данлап, үзебезнең Башкортстан артистларын яратып килсеннәр иде. Чөнки һәр җирдә хәзерге вакытта сәнгатьтә авыр вакытлар, артистларга бик авыр, хәзер артистлар күп. Шуның өчен инде үзебезнекеләрнең кадерен белеп, үзебезнең профессионал җырчыларыбызның кадерләрен белеп, аларны яратып, һәрбер концертка шулай тулы заллар булып торсын, Алла бирсә, мин шуны теләйм. Рәхмәт, Халид абый. Матур изге теләкләрегезгә амин, амин шулай булсын. Чынлап та тамашачыларыбыз концертларга йөрсеннәр, кадерләрен белсеннәр, шушындый тамашаларның үзләренә көч һәм ләззәт алып, матур итеп яшәсеннәр безнең тамашачыларыбыз.
Мыңдария 2017 концертының күтіп алған қонағы Татарстан Республикасының атқазанған артисті Халида Бигичева. Халида апа, Уфа тамашашысы сізні зарығып, сағынып, күтіп алды. Ниліктен сіз өзіңіздің шақсан концертларыңыз білән сирек көріне башладыңыз? Сәбәплері нәрседе екен? Ассаламу алейкум деп етесім келе Мыңдарияны тыңлаушы, қараушы туған телеканалын қараушыларға ихлас көңілімнен сәлемнәрін білдіресім келе. Хамда нешеге етіргенде, хаманда көрініп тұрам шекелі бет. Хаманда мен концертларда, шақыруларда, қазіргі біздің ешті бәлкі менде бигрек сольный концертлар көбітіп керек менедір. Шақырған орынларда қотнашабыз, ері бізі қатланып, тағыда яңы программамны әзірлеп тұрамын. Алла берсе, олар барса да шығашақ. Көрішерге насип болсын, чөнки біздің Уфа тамашашысы сіздің жырларыңызны, мұңларыңызны аннан да нағырақ шушы өзіңізге генә хас булган энергияңызны нык ярата, нык сагынып көтеп тора. Уңышлар сезгә, Халида апа. Сезнең күрүбезгә без бик шатбыз. Татарстаннан келген қонақларыбыз шәп, еш, энергиялы, позитив, Казан егетләре бүгін Мыңдария 2017 концертында әлі яңа гына чыгышларын ясап чыктылар. Егетләр, кайфләр ничек? Сез безнең Мыңдария фестивалендә белүемчә беренче тапкыр әйме? Ничек сезгә бүгенге тамаша, халык сезне ничек кабул итә? Менә үзебезнең 3 ноябрь айларында концертлар булды безнең. Уфа тамашачысы белән бик якыннан таныштык. Шуннан да Уфа тамашачысы. Без инде Уфага гашык без Уфа тамашачысына. Рәхмәт алар. Беренче тапкырга килдек. Әмма дә ләкин без Башкортстан тамашачысы белән фәнил әйтеп китте. Бик якын таныш. Ул бөтен як регион һәм Татарстан тамашачысыннан аерылып тора. Уфаның тамашачысы. Моны инде без генә әйтмибез. Барлык артистларда мактап килә. Туган тел каналын карагыз, дуслар. Егетләр, менә сезнең костюмнарыгыз шундый зауыклы, шундый креатив дип әйтсәк тә була. Менә аларның аяк киемнәре дә шундый үзенчәлекле ялтырап тора, кып-кызыл төстә. Сез стилистлар белән эшлисезме? Креатив үзебездән дә килә. Без мактанып әйтергә яратмыйбыз, әмма ләкин быел без костюмнар тектереп килдек, Уфага бик әзерләнеп килдек. Носкиларына хәтле под заказ. Сюрпризым бар, менә кызлар өчен махсус чәчәгем дә бар. Ләкин яшереп кенә тотам, барысы өчен дә түгел. Ничек сезгә тамаша бүгенге? Отлично, нык матур концерт бара. Ачыклар алып баручылар, татар Казан егетләре, Халида Бигичева, калган артистлар, Усмановлар, нык шады концерт, нык шай. Рәхмәт килү. Матур концерт. Алып баручылар ничек? Шәп. Безнең монда тамашачыларыбыз, кичкенә тамашачыларыбыз да бүгенге Мыңдария 2017 концертын карарга килгәнсездер әйбет. Ашкынып килдегезме? Теләп килдегезме? Теләп килдек, бик көткән концерт булды бу. Сез Мыңдария концертында беренче тапкырмы? Юк. Күптән йөрибез, яратабыз ул концертларны карарга. Сиңа бүгенге концерт ошыймы? Айе. Ә кемнең чыгышы сиңа аеруча нык ошады? Кемнең җырлаган син яратып тыңладың? Казан егетләре димәк. Менә концерттың бер генә өлеше үтте, миңа бик охшай шундай якты йондызлар, миңа кайфым күтәренке. Бик әйбәт концерт бара, мин монда ял итеп йөрим, Уфага килдем Төмәндән. Бик шәп концерт, бик охшай. Икенче елга да Мыңдария концертына килергә планнарыгыз, теләкләрегез бармы? Әйе, минеңсә, әлбәттә килербез. Минем дә шулай ук. Ярый, без сезне көтеп калабыз. Сау сәламәт булыгыз, уңышлар сезгә. Ишембайдан тиклем килдек. Менә шу балаларыбыз билет алып бирделәр. Инде бик рәхмәтлебез. Молодцы. Шундый оешмалар булсын, шундый кичәләр булсын.
Hörmətli bizning Туган тел телеканалының тамашачылары, Мыңдария 2017 концертының махсус шақырылған қонағы Мадагаскар қонағы Селестин. Селестин, как ваши дела, как ваше настроение, как вам наши зрители? Ну, во-первых, хомахагас дусларым, мин Селестин, мин Мадагаскардан. Ну, зал очень хороший. Ну, вообще мощный. То есть, прям, я только что пришел и чувствую, что тут будет энергетика большая и будет. Но я знаю, что одной энергетики не хватает. Это моя энергетика, которая будет скоро. Насчет культуры, например, просто, да. То есть, это у нас есть много чего-то общего. Насчет танца, например. Вот, который, когда вижу, как вот эти башкирские там, и татарские это танцуют, или русские, сразу прямо чувствую, блин, я дома. Нет, ну понятно, что мы не привыкли к холоду. Это, извините уж, потому что тут холодно. Успехов, всего вам самого доброго и наилучшего. Пока-пока. Игзур Ахмед. Пока. Yağmur gözlerim Ağlamam bana bilemem Kiremli sözlerim Yağmur gözlerim Ağlamam bana bilemem Hürmetli dostlar, sizning qarşınızda Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Азат Галинур улы, менә сез шундый матур зур эш оештырасыз. Мыңдария концерты инде 15 ел дәвамында безнең тамашачыларыбызны онытылмаслык моңнары белән куандырып, зур тамашалар җыя. Әйтегез әле, сез үзегез бүгенге концерт белән канәгатьсезме? Очень хороший проект Мыңдария, из всех существующих на сегодняшний день проектов, музыкальных проектов. Это, наверное, один из самых значимых. В общем-то, люди его ждут, зрители ждут, с удовольствием приходят. И, честно сказать, на самом деле он является таким проектом, который объединяет наши народы. Мы любим эти песни, мы с удовольствием их поем, мы с удовольствием их слушаем. И, честно сказать, мы очень рады, что вот такие проекты есть. И пусть они будут, пусть их будет больше. Мы с удовольствием эти проекты делаем для нашего зрителя. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле безнең җитәкчебез Азат Галинур улы. Киләчәктә дә Туган тел телеканалы үзенең матур проектлары белән безнең тамашачыларыбызны куандырсын, аларга рухи азык бүләк итсен. Без сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Тамашачыларыбызны шундый матур концертларыгыз, тамашаларыгыз белән шундый матур оештырган улы бәягә ия эшләрегез белән куандырганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә. Рахмат, біз өзіміздің тамашашы үшін эшлейбіз, күрсәтәбіз, транслируйтабыз өзіміздің передачаларны. Рахмат сезгә. Біздің белән булыгыз, Туган тел белән булыгыз.
Моң дарья проектының хуҗасы Флюр Зөфәр улы Зубайров тамашачыларга куанычлы мизгелләр бүләк итте. Үзе оештырган проектта Роза Исламова сүзләренә үзе иҗат иткән җырны башкарды. Ә тамашачылар үз чиратында аның чыгышын җылы алкышларга күмделәр. До сих пор не понимаю, как мы жили без тебя. Родилась с тобой родная, наша новая заря. Краше всех цветов на свете, дочка, доченька моя. Улыбаясь на рассвете, будет солнышко тебя. Вот уже более 15 лет мы проводим наш фестиваль «Мондарья», который стал достаточно популярным среди зрителей Башкортостана, Татарстана. Этот фестиваль объединяет наши народы и стал символом дружбы Башкирии и Татарстана. На этой сцене, на сцене данного мероприятия, выступили практически все звезды татарской, башкирской эстрады. Но также мы не забываем о молодых исполнителях. Мы даем возможность им показать себя на одной сцене рядом с великими артистами. Спасибо большое зрителям за их внимание. Спасибо большое артистам за то, что они приносят радость этим зрителям. До следующего года. Ждем вас на Мондарья. Моң дарья 2017 концертын йомгаклап, тамашачыларыбызның яраткан, зарыгып көткән җырчысы Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова. Гүзәл, нинди хисләр кичердең син бу бүгенге Моң дарья концертыннан? Чыгыш ясадык, шундый матур, шундый күңелле һәм дә инде тулы заллар һәр вакыттагыча. Мин инде халыкка да бүген көлемсерәп кенә тәкъдим итәм. Әйтегез әле, зинһар җитмәйтәм. Сез көндә шушылай җыелышып, мәйтәм, шушылай концертка йөрисезме, мәйтәм, эшкә барган кебек дип көлештек. Чынында Уфа халкы һәр вакыт моңга бай, җырга бай һәм дә инде күңелләре шул хәтлем саф, эшкерсез. Һәр вакыт шулай булып калсын. Моң дарья концертлары моң белән агылсын, һәр вакыттагыча үзенең җырчыларын онытмасын. Фестивалебез дәвам итсен, чөнки Илдар да әйтеп китте, фестивальләр алар күпләр, аларны саклап калу бик авыр, әмма ләкин Туган тел каналы һәм безнең Флюр Зубайров менә шушы эшне алып баралар инде ничә еллар. Шуңа күрә аларга зур уңышлар теләп каласым килә. Без инде Уфа халкы өчен һәр вакыт күңелләребез ачык, безне чакырсалар, без килеп сезнең белән шушы менә бәйрәмегез белән уртаклашырга һәр вакытта шатбыз. Шуңа күрә моңда, җырда бергә яшәргә булсын диясем килә. Рәхмәт дуслар. Без сезне бик яратабыз. Сезнең иҗатыгызга без битараф. Шул хәтлек сокланабыз сезнең гаиләгезнең шундый матурлыгы белән, сезнең һәрбер чыгышыгыз белән. Сез шул хәтлек үзегездән якты, нурлы, көчле энергетика бүләк итәсез безнең тамашачыларыбызга. Һәм инде Гүзәл, беләсезме, сезгә шундый сорау бирәсем килә. Күп кызларны борчыган сораудыр бу. Менә сез 3 бала анасы. Һәм сез көннән-көн шибәрләнәсез. Шундый һәр вакыт шибәр, яшь, ягымлы булып калуның серләре нәрсәдә икән, Гүзәл? Әле күптән түгел генә бер газетадан шушы Уфа якларынан шалтыратып шул ук сорауны биргәннәр иде. Бу сорау инде көндәлек сорау дисәң дә бик күпләр бирә торган сорау. Шуңа күрә сер нәрсәдә, дуслар? Сер иң беренче чиратта шушы дөньяда үзеңне бәхетле итеп бәхет хисе белән яшәргә. Мин үземне бик бәхетле кеше дип санап яшим. Минем гаиләм бар, балаларым бар. Алар өчен мин яраткан әни була алам, ирем өчен яраткан хатын-кыз була алам. Минем яраткан тамашачым бар, минем яраткан җырларым бар.
минем яраткан дусларым бар һәм иң мөһиме минем иң якын бу дөньяда исән-сау әти-әниләрем һәм туганнарым бар. Шуңа күрә менә шушы бүтән бәхетне бергә кушсаң, ал барсы да минем ишемә сыя һәм шуңа күрә мин инде шушы бәхеткә төренеп, һәр вакыт менә үземне инде шундый булып кала алам бүгенге көнгә кадәр. Шуңа күрә бәхет хисен тоеп яшәгез дуслар. Нинди генә тормышта нинди генә мизгелләр булмас, нинди генә очраклар булмас, әмма ләкин шушы бәхет хисен тоеп яшәү ул бик зур Аллаһ Тәгаләдән бирелгән менә көч дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә шушыны тоеп яшәү белү иң зур бәхетләрнең берсе. Бәхетле булып яшәгез. Икенчедән инде әлбәттә йөзгә килгәндә инде косметолог ансы сүзсез инде кай вакыт булганда барып килергә кирәктер дип уйлыйм мин, чөнки ансыз шулай ук булмый. Хатын-кыз һәр вакыт үзенең матурлыгы турында уйларга тиеш, кайгыртырга тиеш. Фитнеста бик комачауламый дәргә кирәк. Спортта булу шулай ук безгә комачауламый. Шуңа минем өчен спорт инде ул әлбәттә сәхнә. Шуңа күрә мин әйтәм бит, шушы тамашачыларым сәхнәм белән, үземнең тормышым белән рәхәтләнеп, шулай спорт белән шөгыльләнеп, җыр белән шулай рәхәтләнеп яшибез. Шуңа күрә сезгә дә шуны телим, үзегезне бәхетле итеп хис итеп һәм көндәлектә менә үзегез турында онытмыйча яшәргә кирәк. Ой, рәхмәт сезгә. Гүзәл Уразова, Татарстанның ат казанган артисты, үзе шәхсән матурлык һәм бәхет серләре белән бүлеште. Зур рәхмәт сезгә, Гүзәл. Киләчәктә дә без сезгә гаилә иминлеге, матурлык, шундый гүзәллек алихасы булып калыгыз һәр вакытта да. Шушы үзегезнең күңелегездә тойган бәхет хисләрен бер кашан да сезгә югалтырга булмасын. Көннән-көн үзегезне тагы да матуррак, бәхетлерәк итеп тоярга сезгә Ходай Тәгалә ярдәмнәрен бирсен. Зур рәхмәт сезгә. Сезнең алдыгызда бүгенге Моңдария 2017 тамашасының, концертының авторы, режиссеры Дилә Мөхәммәдиярова. Дилә, менә сиңа шундый сорау бирәсе килә. Бу сценарийны язганда, бу концертка гомумән әзерләнгәндә, син нәрсәгә басым ясарга тырыштың? Мин бу концерт сценарийын язганда, менә ошо концерттан һуң кешеләрнең күңелләре тагыланыграк нурланып, сафланып, яшәүгә дәртләре артып, күтәрелеп китһә, мин бәхетле. Менә мин әле күрдем кешеләрнең күзләрендә шундай нур балкый, уларның күзләре янып тора. Һәм димәк, мин максатка ирешкәнмендер дип уйлыйм, менә үземсә инде. Уларның күзләренә карап. Концертка менә әзерлек алып бару авырмы синең өчен? Кайһы бердә сценарий язганда тиз генә языла. Кайһы бердә мин озак уйлыйм. Һәм озак теманы уйлыйм да, теманы уйлаһаң ул китә ул. Геройдар үзеннән-үзе һөйләшә башлай, адактан хатта миңа башымда диктовать итә башлайлар. Мин шул хүздә әйтергә тиешмен, мин шул хүздә әйтергә тиешмен. Һәм шулай итеп яйлап тулайым бер сценарий килеп сыга инде. Бүтән тамашачылар исеменнән сиңа шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Туган тел телеканалы оештырган Моңдария 2017 концерты шуның белән тамам. Бүген Яшьләр мәдәният сараенда алма төшәрлек урында юк иде. Безнең тамашачыларыбыз нурлы йөзләре, җылы алкышлары белән рәхәтләнеп, Моңдария концертын ләззәтләнеп карап утырдылар. Инде җырчыларыбыз үз чиратында аларга берсеннән-берсе моңлы, матур җырларын рәхәтләнеп бүләк иттеләр. Сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы мин Роза Хайруллина. Кадерле дусларым, сезнең белән киләсе очрашуларга тиклем сау булашам. Сау, сәламәт булыгыз, концертларга йөрегез, үзегезгә рухи азык туплагыз.